Георгий әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Без сезне иң беренче әлбәттә инде оста башкаручы, сирәк тенор альтина тавышлы җырчы буларак беләбез. Һәм инде шулай ук сез берничә шигъри җыентык авторы, һәм менә яңасы дөнья күрде. Аның исеме дә бик фәлсәфи дип әйтергә кирәк, Рәшә чыңы дип атагансыз аны. Менә ул китап, чынлап та ул Рәшә чыңы дип атала. Ул миңа безнең балам кебек, мондагы һәрбер шигырь миңа якын, кадерле дип әйтәсем килә. Теге мин шигырьләрне күп язмыйм. Шуңа күрә минем беренче китап чыкса 9нчы елда буга 2000дә, аның 10 елдан икенчесе чыкты, тагын 8-9 елдан менә бу өченчесе чыкты дип әйтәсем килә инде. Ә менә бу яңа жанрда үзегезне кайчан сыный башладыгыз? Иң беренче шигырьләрегезне кайчан иҗат иттегез? 6нчы класста укыганда безнең класс җитәкчесе әйтә, балалар ди, һәрберегез берәр күпметти шигырь язып килегез әле, ди, кышка багышланган, яңа елга багышланган дип, шунда мин беренче шигыремне язып килгән идем. Ләкин мин аңа хәтле инде теге күземә нәрсә күренә, ләкин кичкенә вакытта аны шигырьгә салып, җырлап йөри торган идем. Менә миңа ул да диткәндер, этәргеш биргәндер. Мин аны хәтерлим, кыш килде, бураннарны белән бөтен җирне карга күмдереп, кыш килде, салкыннары белән яңа елның килүен белдереп дип язган идем мин. Табигать белән бәйләгәнсез, менә сезнең кебек кешеләр турында табигать баласы дип әйтәсез. Сез менә шушы табигать белән бергә булганыгызны бүгенге көнгә кадәр тоеп яшисез. Кая менә табигатька булган шул мәхәббәт икән? Беләсезме, ул бик кичкенәдән килә. Минем әтием бик шунда хиссән кеше булган. Безнең бакчада бар иде 3 төп юкә, анда 3 сыерчык уясы. Менә шунда ул безне 4 малайын тезеп алып чыга торган иде. Минем кичкенәсе, менә балалар, кошлар да үзләренең балаларын яраталар дип, сыерчыкларның җим ташаганнарын күрсәтә торган иде. Җиләк җыйганда җиләк белән сөйләшер иде ул. Качма инде яфрак астына бәрбер табан бит дип. Басуга чыксак, кулын артка куяр иде, торыр иде. Эй, ята бит дулкынланып дип куя иде. Мин аңлый идем аның басу турында әйткәнен аңлый идем. Ул әйтми басу турында, шулай гына дип әйтә. Мин 5 яшьлек малай шуны бик тә аңлый идем. Безнең мин туган искиткеч матур иде. Хәзер ул үзгәрде инде. Мин матурлык дөньясында үстем дип әйтергә телим. Шуңа күрә минем шигырьләремдә дә бик күп менә табигать темасы инде. Мин аларны ничектер миңа җиңеләләр, миңа үтенәләр, аны миңа ничектер Ходай үзе иңдерә кебек. Мин шигырьләрне бит язам октябрь ахырыннан куаты булып кырау төшә башлагач, апрель ахырларына хәтле. Мин язам бары тик шигырьләрнең 99%-ын кичке 9дан төнге 12-гә хәтле генә. Ой, бу шул кызык. Гадәттә без бит инде иҗатчылардан сорыйбыз, илһам каян аласыз? Сезнең менә расписание буенча булып чыга инде бу шулай бит. Ул һәр көнне түгел, ул бик сирәк. Менә йөрисең өйдә. Кисәк көне минуттан әллә эшләп киткән кебек була да күңел. Сәләм шундый бер нәрсә килеп төшә. Үрфиядә җиңел япма, үзәннәрдә тибрәп ята дигән бер нәрсә килә дә, ул сине утырта да, син аны язып куярга тиеш. Мин бүтән шигырьләрне ничек язганнарын белмим. Аны язып куясың, аннан соң карыйсың, бу төшенәзеңне үзгәртергә кирәк, һәм шигырь барлыкка килә. Мин кешенеп шигырь язаным юк, аны язып та булмый. Ну бар шундый шигырьләр, аларны яза башлыйсың, фикер бетә. Мин аларны кырыйга алып куям бөтенләй. Бер көнне ул сине эзләп таба да, утырта да язып бетерәсең. Менә андай шаракларда була. Менә бу күңелле вакыйга белән сез инде тамашачылар белән дә уртаклашырга теләк белдергәнсез, шулай бит? Аларны филармониядә көтәбез. Аллага шөкер. Мин аны бик дулкынланып көтәм инде. Бик тә дулкынланып көтәм. Монда шигырьләр булачак, җырлар булачак. Кечкенә генә бер кызчыгыбыз бию дә биячәк, анда тагын бер кызыбыз шигырь укыячак. Рәшит Сабиров алып бара, Гази Нур да буланда, минем белән бергә эшләүче Гөлнара да була, Владимир Васильев да буланда. Шулай мин үзем байтак кына җырлар башкарам. Ул җылы гына, хисле, бер йомгак җылы кебек күңелдән чыга дип уйлыйм инде. Менә иҗади кеше үзен һәр вакытта да төрле яктан үстерергә тиешме? Ничә уйлыйсыз сез? Ул бик тә дөрес. Иҗат кешесе, талантлы кеше ул төрле яктан да ничек дип әйтим, күпмедер үзгәреп торган гади кешедән. Мин менә җырчы кеше, минем төп профессиям җырчы, мин үземне теге тулы шагыйрь дип әйтә алмыйм. Аннан соң мин пешәргә бик яратам. Бакча эшләре белән шөгыльләнергә яратам. Әгәр дә кеше яшь җырчы, вообще кеше үзен үстергә тели икән рухи яктан, менә мин әйтәм кайбер җырчыларга, музейларга йөрегез. Поэзия белән кызыксыныгыз.
китап укыгыз. Нәрсәгә кирәк ул җырлау өчен дигән кешеләр бар. Ул сине байыта. Ул сине җырны ашырга ярдәм итә. Син икенче төрле тыя башлыйсың. Җырны бит аны җырлап чыгып була бакчага, ям керә, хуш исләр бөркелә, сиреннәр чәчәккә берләнсә дип җырлап була. Бакчага ям керә, хуш исләр бөркелә, сиреннәр чәчәккә берләнсә. Картина ясап була җырдан. Аның өчен җан кирәк, аның өчен тавыш кирәк, тыймылау кирәк. Әгәр дә синең җырыңда бер нәрсә дә юк икән, син аны тулысы белән бирә алмыйсың. Тагын бер осталыгыңыз бар сезнең. Сез бит әле шулык әйткән картиналар, рәсемнәр дә ясарга ахирез. Минем рәсемнәр алар бик кызык. Алар рәсем дип мин ясыйм сарайлар, дворецлар. Ясадым. Ул минем кичкенә дә менә аның консерваторда укыганда бик күбесен әкрен генә урлап та бетерделәр инде, байтагысын истәлеккә дип бик матур сарайларымны алып киттеләр. Карыйм аннан соң юк. Кемгә бәйләнергә дә белеп булмый, бүлмәгә иллә кемнәр керә, йөришәсең бит. Менә ул кызык, менә мин күрәм ул сарайның бер өлешен күз алдына китерәм. Монда ике колонна, монда ишек. Менә шул сиңа тыңгылык бирмәй, ул сине утырта, төрле төстәге шарик вырышка белән мин аны ясарга тотынам. Ул бер атна 10 көн вакытын ала, теге буш вакытта инде бу. Аннары мин аны ясап бетергәчтен карап сакланам да, бер 10 көнне үтә дә икенчесе шулай килә. Алар миндә бар, байтагы миндә саклана, Аллага шөкер, бөтенсендә урлап бетермәделәр. Бәлки күргәзмә ясарсыз берәр вакытта. Юк инде алай итеп булмыйлар. Кайбер журналларда, газетларда бастырдылар. Теге минем турда мәкаләләр булганда, мин аларны үземдә алып, әлбер көнне мәдрәсәгә күрсәткән идем миннән художник Минхаҗевка. Мин әйтәм, мин дә бит мәтәм кызыксынам шуның өчен. Бик яратам мин художниклар. Шул хәтле көнләшә мин алардан. Мин пейзажны искиткеч яратам. Потому что мин аны чөнки күреп үскән кеше. Минем бөтен Крымда пейзаж, искиткеч таллар, Сәрки Питерләр бакчасы, Кучтрай сукмаклар, Мөкле күлләр, Шәрши елгалар. Алар бер гаҗәеп иде. Алар да үзгәрде инде хәзер. Мин дә үзгәрдем, улыгайдым. Менә алар минем күңелемә кирип калган. Мин нәрсә әйтергә телим менә тамашачыга? Кеше үзенең бала чактагы чисталыгын күпмедер дәрәҗәдә сакларга тиеш. Һәм менә шул чисталык ул кешене дә саклый. Төрле көтелмәгән хәлләрдән менә ул аңа кисәтә, аның эчендә шундый тойгы була, ярамый дигән. Сез үзегезне нинди ел фасылына тиңләр идегез менә бүгенге халәтегезне? Алтын көзгәме, яисә инде көмеш кышкамы? Мин ел фасылларының бөтенсендә бик яратам. Мин алар турында хикәяләрем бар, ләкин мин менә кичкенәдән мине көз бик тулкынландыра. И ул кызык, кайбер кеше алтын көзне генә ярата. Мин алтын көзне искиткеч яратам. Менә хәзер минем нәкъ шуны вакытын кебек. Оннан соң мин ноябрьгә килеп җиткәч, көннәр буе пыскаклап ява бит яңгыр. Менә шул вакыт мине шундый долкынландыра инде. Кичкенә вакытта мин чыгып әрекмәннәрнең яфракларын күтәреп карый идем. Анда яңгыр үтмәй, анда пәрәвизләр исән. Ул миңа икенче дөнья кебек булып күренә иде. Менә бүгенге көндә үз-үзегезгә нинди теләктә булыр идегез? Бүгенге көндә сәламәтлек кирәк. Сәламәтлек. Аннан соң бит әле эшлим. Инде мин менә быел 40 ел була минем филармониядә эшли башлаганыма, минем туган филармониямә. Анда мине бик тә хөрмәт итәләр. Вакытыдан алып безнең директорыбыз Кадим Назировичка хәтле шундый мин үземә нәрсә телим? Иҗатым да үзелмәсен, минем тавышым да Аллага шөкер. Хәзер мин ариялар җырламыйм инде, билгеле кичкенә ариялар гына җырлыйм. Романсларны җырларына мин тулы тавыш белән, тулы күкрәк белән рәхәтләнеп җырлый алам. Әгәр дә яшьләр безнең йолдызлар телиләр икән минем белән чагыштырып карарга үзләрен килсеннәр безнең филармония залына. Без микрофонсыз, нисез җырлыйбыз. Алар минем белән җырларга, аларның белмим кайсысы гына батырлыгы җитәр икән дип әйтәсем килә. Шуңа күрә тавышым булсын, сәламәтлегем булсын, менә әкрен генә, матур гына кешеләргә ниндидер бер җылылык биреп яшәргә язсын дип әйтәсем килә. Бик матур әңгәмә булды, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде тамашачыларга берәр шигъри тәлгәшегезне бүләк итсәк, күңелле булыр иде миңа калса. Менә яза шигырь турында сөйләшкәч, хәзер бер шигырь дигән шигыремне укып китим әле. Бу минем китабымның иң беренче битендә. Шигырь сүз ул. Сүзнең татлы хис белән төренгәне, күктән иңеп, жанда туып, Худайдан бирелгәне. Шигырь сүз ул сүздә бар, яшеннәрнең чаткысы, улы сөю, нәфрәт, хәсрәт, бар изгелек яктысы. Шигырь сүз ул, тик бел шуны, гади түгел
бик затлы, вакыт шигырьдә сүз, галәм киңлеге чаклы, ул курыкмый җан тетрәтеп чынлыкны әйтә ала. Шуның өчен ул атыла, ябыла зинданнарга. Шигырь сүз ул матурлык һәм гүзәллек сакчысы, күңелләрне сафландырган, җылыткан ут яктысы. Бик матур. Иҗат чишмәләрегез саекмасын дигән тәктә калам мин. Бик зур рәхмәт. Амин. Рәхмәт сезгә дә рәхмәт.